Чираттагы кытлау сәламен без гүзәл хатын-кыз Адаева Юлия Тәфик кызына юллыйбыз. 16 сентябрь көнне ул үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылады. Шушы гүзәл гомер бәйрәме белән ихластан аны Газизә тиянисе кытлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Йөрәгебезне өзеп, бу якты дөньяга килгән иң кадерле һәм иң татлы балабыз. Кай арада сизми калдык синең үсеп җитешкәнеңне дә. Бу саннарыңа карыйбыз да ышана алмыйбыз. Үзебез дә олыгайдык икән инде. Ә бит күз алдыбызда синең туган мәлең, балалар бакчасына йөргәнең, аннары мәктәп еллары, һөнәр, белем алуың барысы да артта калды. Инде син үзең дә матур ояңны кырып, безне сөендереп яши башладың. Һәр адымыңны күзәтеп барып, синең өчен горурланып, синең белән сөенеп кенә яшибез. Син безнең иң кадерле, иң якын кешебез. Сөйкемле һәм тыйнак булуыңа, ярдәмчеллегеңә, һәр нәрсәне күңел күзе аша үткәреп яши белүеңә сокланмаган көнебез юк. Күркәм сабырлыгыңа таң калырлык, максатыңа кыю атлавың, үз көчеңә ышанып яшәвең, халкыңны бизәүче матур сыйфатлар. Гомереңнең әле иң матур чагы, 30 яшь ул тормышның башы гына. Киләчәктә куйган максатларыңа ирешергә насыйп итсен Ходай. Барасы юлларың һәр чак балкып торсын, күңелең гөлшат булсын, гомерең бәхеттә, шатлыкта үтсен. Сау-сәламәт булып, безгә терәк, ышаныч булып, олы куанычыбыз булып яшә. Кызым минем, күзем нуры, йөрәгемнең назлы моңы, иман нуры йөзләрендә, җылы караш күзләрендә. Аллаһының син бүләге, тормышымның син терәге, гомер юлың озын булсын, кояш нуры сибеп торсын. Тормышның бит төрле чагы була, син таяныч безгә, син терәк. Бәхетле бул, сау-сәламәт яшә, һәр вакытта безгә син кирәк. Шатлык белән үтсен һәрбер көнең, бәхет белән яшә гомергә, ярый әле син тугансың җиргә. Безнең өчен син бер генә. Кадерле Юлия, матур юбилеең котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп ал әйдә. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кояш чыккан, сәер итеп бүген, күзен кысып, серле елмайып. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул байып. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул байып. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кояш кебек елмаясың бүген, нур сибәлә якын тирәңнән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый ул усал җилләрдән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый ул усал җилләрдән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Еллар өстәлде дип кайгырма син, хәерләре белән өстәлсен. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кызганычка
туган көннәр елга бер генә. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең